Тыңдаушыларыбыз Турудан Тур эфирде тапшыруубузду улам итә. Элемдеги чыга аласыз, телефон номерларыбызны билесиз. Бүләк турында да унутуп жибермегиз. Бүләгебез дөрестән дә бик затлы култамгасы белән. Инде бу сатуда юк, моңлы язмыш дигән шушы бик затлы жыентыкны сезгә юллаячакбыз. Инде сабату иртәсендә бүләкләребез дөрестән дә бик кадерле булачак. Флюра ханым, инде менә Татарстан радиосында сез бит әле эшкә урнашкан вакытта филармонияга тавыш сүтпән дип эшкә алмый аптыратканнар башта. Ләкин шул хәлекне җырга моңга омтылу һәм тәвәккәллек кешеле булган тавыш операторы булып эшкә урнашкансыз икән ул вакытларда. Ул вакытта мин бит радиоклубта укып радис һөнәр алган идем. Шуңа күрә ул радис һөнәре миңа ярап куйды. Менә шунда радиооператор бит инде ул тавыш операторы булып бит инде әзрәк аппаратура белән эшләргә дә кирәк. Әйтик, радис булгач инде мин миңа әзрәк һөнәр белән килгән кебек булган булып чыгам бит инде. Аннан соң анда инде ни кәҗәне кәбестәгә җибәргән шикелле булды инде ул нәрсәгә филармонияга алмыйча. Бакчага кертеп җибәргән. Радиога килебез, чөнки радиода бит инде анда шагыйрьләр, композиторлар барсы, һәм бөтен бик күп җырларымның мин шунда радиода эшләгән елларда язылганын хәтерлим. Анда инде билгеле Худсовет бик көчле иде, бик нык бәйләнәләр иде әйтик анда. Флюра Сәлимовнадан башка җырчы юк икән инде дигән шикелле сүзләрдә эштергә туры килгәләде. Ләкин менә әле бер көнне теге нәрсә турында Рафаэль Ильяс белән тапшыру эшләдек тә, син бик катыс яшәсең дигән шикелле җырларыңны бик нигә куясың дигән шикелле әйтәм. Мин аларны бер дә кимсетмим, чөнки шундый зур худсовет аша үткән җырлар бит алар әйтәм. Барыбер хит анда консерватория бетергән җырчы булсын, хит минем шикелле укымаган җырчы булсын, аларны бит худсовет бит тикшереп чыгарды. Таләпчән худсовет аркылы. Таләпчән худсовет аркылы киттеләр әйтәм. Шуңа күрә менә җырларны мин бер дә әйтәм кимсетмим, бер урында да әйтәм. Шундый анда инде радиода эшләгәндә заниматься итәргә кеше бик күп булды. Соколов әйтик, көннең теләсәни вакытында килеп шөгыльләнергә мөмкин иде, җырларны өйрәнергә мөмкин иде, әйтик, композиторлар үзләре килеп өйрәтү дисеңә. Рустам Яхин килеп миңа җырларын өйрәткән вакытта Нәсим апалар киләләр инде. Рустам Яхинның худсоветка да вакытында килгәне юк, синең белән репетицияга килә монда дип көлеп йөриләр инде. Шулай иттереп матур истәлекләр булып уелып калган. Радиода искиткеч инде радиодагы ул танышлыклар, ул өйләр. Анда мин радиода эшләгән вакытта бер атна, бер ай чыгыш ясамаган көнем булдым икән. Менә подписка вакытлары була, әйтик, тамашачылар белән очрашу, радио тыңлаучылар белән очрашу дисеңме? Менә шагыйрьләрнең кичәләре анда, композиторларның кичәләре менә хәзер генә бит ул акча белән без ул вакытта концертка барып җырлаган өчен акча алу турында башка да килмидер ие. Бөтенләй сәмидер ие. Хәзер бер җырчы шулай яшь кына җырчы, Мирсәет Яруллин әйтә бер вакытны. Мәктәпкә барып килиң әле минем җырны җырлыйсың бит син. Әйдә концерт иҗат кичәсенә барыйк әле минем иҗатыма. 2000 дип әйтә ди. Мин каян алырга тиеш инде ул 2000 акчаны дип наивный мескен белми. Ничек җырчы кеше бушка гына җырларга тиеш дип. Сыра апа, шулай да менә андый очрашуларга чакырганда мәктәпләрдә дә Аллага шөкер әле барырга тырышасыз, дә мондый очрашуларга йөрергә тырышасыз. Мондый очрашулар сезгә нәрсә бирә? Искиткеч инде менә минем әз булса да, менә шушы мәктәп балаларына халык кышан җырлауны ничек. Мин менә җәтләр әйтәм, хәтта мәктәпкә баргач менә анда нәрсә сорасалар шуны җырларга тырышам. Әйтәгән аларның бит инде укучыларына түгел, укытучылары да тыңлый бит инде. Шундый искиткеч күңелле очрашулар ул мәктәпләрдә булган очрашулар. Һәм ул мәктәпләрдә булган очрашулар белән алар үзләре дә бик горурланалар, чөнки менә хәзер бит инде интернет заманасы дип әйтәбез. Һәрбер мәктәп үзенең сайтын эшләргә куядыр, элемтәгә чыгарга тырыша. Һәрберсендә бездә бүген зур бәйрәм, Флюра Сөләйманова кунакта дигән шундый игъланнарны мин карап утырган идем. Шактый гына мәктәпләрне барлагансыз икән. Флюра ханым, инде без алдагы тәбрикләү сүзенә дә күчеп алыйк. Бәйрәм итәсендә язып җибәргәннәр. Казанда яшәүче кадерле әниебез Нутфуллина Әлфияне 24 июнь көнне булачак 60 яшьлек юбилей белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, байлы шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, әтиебез Мансур белән бергә балаларның һәм оныкларның күңел җылысын тоеп, изелекләрен күреп, бәхетле гомер, озын гомер кичерүебезне телибез.
киләшегез җырлык матур кояш кебек яктылсын, шатлык сенишләр ташламасын, кайгырышу капка какмасын, Кудай сезне бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Дигез тормышта язарга сөенеп, җәй ямнәренә төренеп, ул тормышта яшәсәгез иде. Балаларын Әлфирә, Раил, Рамил искиткеч матур сүзләр язганнар. Бик матур тәбрикле сүзләре. Инде Фигаро ханым белән тамашачыларыбыз җырларына бер-бер артлы җиләкләр кебек үзебезне сайлап-сайлап ала, без дә сайлап барыйк әле. Безнең бер генә әле сан, ишле саны гына ачылган, без ничәне ачсак яхшы булыр иде икән? Бишне ачып дип уйлыйм. Биш дисезме? Әйе. Бишне ачып барыйбыз. Гөлнара Тимирҗанова башкаруындагы җырыбыз, тамашачыбыз дәлемтәгә чыгып өлгергән, хәерле тәсез турыдан тора эфирда. Тыңлыйбыз сезне. Саулар мысыз? Әле исәнмесез? Тыңлыйбыз, исәнмесез? А, исәнмесез. А, без сезгә Казаннан килгән шалтырта. Ага. Дигәнем, фирманың рекламы һәм кызымның бәйләнү никахлашу көннәре. Аларга озын гөбер, шат кылмыш, тиңгелек мәхәббәт. Бүтән Аллаһы Тәгалә бөтен нәрсәгә шатланна, Аллаһы Тәгалә барсында кабул итсен. Амин, шулай булсын. Әлбәттә инде иң матур теләкләребезне бары тик шушы яш парларга юлларбыз. Әлеге мизгелләрдә юлыгызга яшел киләм дип әйтәсе килә. Шушы гүзәл парга никахлашу көне Сабантуй иртәсенә туры килгән икән бит әле. Кирәк. Алдагы җырларыбызны бүләк дип кабул итегез.